Татарларның төрлесе бар. Син нинди татарның? Татар мин дип горурланган татар телле татармы? Әллә инде татар телен онытып барганымы? Татарчалы, урысчалы теле буталганымы? Әллә инде үз теленнән йөзен шүйгән татармы? Үз телеңә, милләтеңә бер нәфрәтең бармы? Әллә инде читкә китеп туганын онытканмы? Динен, телен генә түгел, денен дә югалтканмы? Әллә инде мин татар дип сүз чәйнәп йөрүчеме? Әллә үз теле иленең ширләрен белүчеме? Ширен белеп үз халкыңа ярдәм кулын сузамсың? Әллә инде кулың селтәп привет дип узамсың? Урысча сорасалар да үз телеңдә җавап бир. Бу бит сиңа ата-анаң, балам дип эндәшкән тел. Әби-бабаң, нәселеңә, телеңә тап төшермә. Татар булуың һәрвакыт торсын синең исеңдә. Туган телдә сөйләшергә син хаклы үз илеңдә. Син хаклы үз өеңдә.